Hayırlı yırtı Россия 1 телеканалында туры эфирда Татарстан яңалыклары студияда мин Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Ковид йогышы көчәя, хезмәт коллективларында эшләүчеләрнең 80%-на ковидтан прививка ясату мәҗбүри. Татарстан белән күрше төбәкләрдә кыш гриппы йоктыруның яңа очраклары ачыкланган. İcadка ымтылыш, әлбәттә, безнең заман дип аталган Республика эшче яшьләр иҗаты фестиваленең зона этабы галла концерты узды. Коллективларда эшләүче барлык кешеләрнең 80%-на ковидтан прививка ясату шарт. Әгәр хезмәткәрләрнең 80% прививкалы булмаса, оешма җитәкчеләренә штраф түләргә туры килә. Республикада планлы һәм планнан тыш контроль чаралары үткәрелә. Шәхси эшмәкәрләргә 50 мең сумнан алып 500 мең сумга кадәр штраф салына. Юридик затларга штраф 200 мең сумнан алып 500 мең сумга кадәр. 90 тәүлеккә кадәр оешма эшен туктатып торырга да мөмкиннәр. 6 декабрьгә кадәр оешма җитәкчеләре хезмәткәрләренең вакцинаның икенче компонентын кадатуын кайгыртырга тиеш. Вакцинациянең беренче этабын узмаган хезмәткәрләр 9 ноябрьдән эштән читләштерелә. 7 декабрьдән вакцинаның икенче компонентын алмаучылар эштән азат ителә. Роспотребнадзор идарәсе карарның үтәлешен контрольдә тота. Республика басуларында көзге кыр эшләре тәмамланып килә. Алабуга районы игенчеләре дә кыр эшләренә йомгак ясыйлар. Киләсе елга планнар билгелиләр. Терлекчеләр малларны кышлатуга күчерде. Яңа юраш хуҗалыгында эшләр ничек тора? Терлекләрне уңышлы кышлатуга мөмкинлекләр җитәрлекме? Хәбәрчебез репортажында. Яңа юраш хуҗалыгы басуларында техника гөрелтүсе тынып калды. Җәй буена кырлык шартларында зур чыгымнар белән үстерелгән бер төкне түкми-чәчми җыеп алу өчен зур тырышлык куйдылар. Табигать кисезлекләре күп уңышларга мөмкинлек бирмәде. Хәзер чәчкечләр, дискаторлар һәм комбайннарны киләсе сезонга әзерлиләр. Ел катлаулырак булды. Барыбыз да беләбез, коры булды, эссе булды. Шуңа да карамастан без инде язгы чәчүгә алдан ук әзерләнеп килдек. Вакытында техниканы бөтенсен ремонтлап, әзерләп, аны вакытында инде чәчә башладык. Кирәк дәрәҗәдә без минераль удобрение кулланып, 1 гектарга 70 килограммнан артыграк шул удобрение кулландык инде. Шуны әйтергә кирәк, инде иртәрәк чәчкән басуларда без уңышны алдык. 25-30 центнерда алган басулар булды. Соңрак калган басуларда инде соңрак чәчкән җирдә анда әлбәттә уңышны кирәгенчә алып булмады. Агрофирмада малларны уңышлы кышлатуга өметләре зурдан. Быелга җитәрлек азык әзерләнгән фермаларда тәҗрибәле белгечләр эшли. Зинфира Мөхәммәтҗанованың эш стажы 36 ел. Хәзер башзатехник. Һәр сыерны балансланган азык белән тукландыру, тиешенчә карау мөһим дип саный. Тырышканда гына мул савым була. Малларны үзенең рационы буенча, тиешле рационы буенча ашатабыз сыерларыбызны. 700 савым сыерыбыз бар. Шуларга без 20 килограмм кукуруз силосы бирәбез. Аннары 17 килограмм сенаж бирәбез. Шулар өстенә без аннары фураж бирәбез 5,5 килограмм. Ул фураж бөтенесе премикслар белән, чит ил премикслары, инде чит ил премикстан кайтартылган австрийский рендавит премикслар белән эшлибез, аларны булгатабыз. Тәҗрибәле белгеч кем әйтмешли сыерларның телен яхшы белә. Мул савым алуның сире малларны яхшы карауда, аларның тук булуында. Булгатып, жымах бирәбез, соевый жымах. 500 грамм сыер башына. Шуңа күрә безнең сыерларыбыз һәрберсеннән 19 килограмм сөт савып алабыз бүгенге көндә. 2000 баш мәгәзе эретерекнең 700 савым сыерлары. Көтүлекләрне үз таналары исәбенә тулландыралар. Токымлы сыерлар асрыйлар. Инде азыкка килгәндә, безнең малларга азыкка килгәндә узган елдан калган запас та бар иде. Һәм инде җитәрлек күләмдә азык әзерли алдык. Моңа әлбәттә моңа күп еллык үләннәр мөмкинлек бирде инде. Борчак яхшы гына булды. Гомумән алганда инде без бу кышны әйбәт кенә кышларлык азык та әзерләдек малларга.
Yazıkыр işlerine de əzirlikni başlap jibərgənlər. Tabiğat şartların aldan farazda oqıyın. Barısına da aldan ok əzir bulub durrak gerek. Şuna görə texnikanı jintikləb əzirləylər, deyişli küləmdə aşırama satıb alırğa jinalar, zaman şəy texnologiyalarını üzləşdirərlər. Fanis Fəxəmmətov, Dmitriy Ftorov, Linar Xabibulin, İldar Səfiyulin, Tataristan yağalıqları, Olabuğa rayonu. Татарстан белән күрше төбәкләрдә кыш гриппы йоктыруның яңа очраклары ачыкланган. Бу хакта Татаринформ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Октябрь аенда гына да Саратовта, Самарада һәм якын тирә төбәкләрдә 7, Россия буенча 22 очрак теркәлгән. Күчмә кышларның миграциясе сәбәпле көзге чорда вирусның керү куркынычы арта. Республикада йогышлы чирне таралуны булдырмас өчен читтән кертелә торган продуктларга махсус тикшерү үткәрелә. Хуҗалыкларда кышларны ябык режимда тоту мөһимлегенә дә игътибар иттеләр. Безнең күчмә кышларның кыргый җәнлекләрнең хәрәкәте белән, күчү белән бәйле. Бүген көндә Татарстан Республикасы йогышлы авыртулардан азат дип әйтер идем, әмма моны безгә инде тынычланырга иртәрәк, чөнки менә башка регионларда, бигрәк тә күрше регионнарда безнең Африка чумасы белән кыш грибы бигрәк тә кискенләште хәл. Әлмәттә безнең заман дип аталган 9-нчы Республика эшче яшьләр иҗаты телевизион фестиваленең зона этабы гала концерты узды. Фестиваль Татарстан президентының башлангычы белән оештырылды. Сайлап алу туры 2 көн барды. Татарстанның 15 районыннан 300 катнашучы арасыннан иң яхшы башкаручыларны ачыкладылар. Толарак киләсе репортажда. Сәхнә артында соңгы репетицияләр бара. Хәвәскәр башкаручылар, төрле һөнәр ияләре, табиблар, нефтчеләр, социаль хезмәткәрләр барысы да дулкынлану хисләре кичерә. Сәхнәдә Татарстанның 15 районыннан 300 катнашучы чыгыш ясый. Татар, үзбәк, украин, удмурт, мари телләрендә җырлар яңгырый. Йөрәкләрдә касын тисәң гел язгына, яраткына, яраткына, яраткына. Алар җырлыйлар, бийләр, әлбәттә инде ут чыгарып эшлиләрдә. Әлеге фестиваль киеренке хезмәт алдыннан күңел ачу, осталыкны күрсәтү мөмкинлеге. Бу фестиваль эшләүче яшьләр өчен көтеп алынган бәйрәм. Ел сайын катнашучылар өчен бу дуслык мәйданчыгы. Ә яңа килгәннәр өчен үзләрне сынап карарга бик яхшы мөмкинчелек. Әйтергә кирәк, монда бик көчле җырчылар. Аларның табигый сәләтен, күңел байлыгын күреп, без сыкланып тордык. Беренче фестивальдә 30 коллектив катнашса, хәзер алар 180-дән артык. Тиздән сайлап алу турлары Түбән Кама, Казан һәм Яшел Үзәндә уза. Иң яхшы башкаручылар 12-13 ноябрьдә фестивальнең суперфиналында кабат очраша. Ә җиңүчеләрнең исемнәре ноябрь аенда гала концертта ачыклана. Җиңүче командага президентның күчмә кубогы, акчалата премия бирелә. Безнең заман геройлары махсус премиясенә 300 мең сумлык премия тапшырыла. Мин яратам сине Татарстан, горур халкың өчен яратам. Фанис Фәхәммәтов, Анна Халиуллина, Татарстан яңалыклары, Әлмәт шәһәре. 21 октябрьдә Казанда Әлфия Абзалова исемендәге 2нче халыкара фестиваль конкурс башлана. Ул легендар җырчы истәлегенә багышланган һәм аның иҗади мирасын саклап калу максаты белән уздырыла. Бу хакта Татаринформ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә Зөлфия Абзалова Нигъмәтҗанова хәбәр итте. Быел конкурска 350-дән артык гариза кабул ителгән. Америка Кушма Штатлары, Канада, Куба, Болгария кебек чит илләрдән башкаручылар онлайн чыгыш ясый. Һәр катнашучы фестивальдә 2 җыр башкара. Беренчесе Әлфия Абзалова репертуарыннан, икенчесен үзләре сайлый. Лауреатлар исемен икенчерәк формада үткәрәчәкбез. Беренче, икенче, өченче дигән номер сукмаячакбыз. Әгәр дә һәм список узын булмаячак, Алла бирсә, шаккына шул бәзрәкне борчылу инде, менә шул әпәт, шул былтырга
былтыргы адыган сымак шул QR картлар белән бу әйтегендә бу начар ширләр белән әдрәк кенә инде бәйрәмнең бер пешмәге бераз китлегәнрәк булыр инде әдрәк кенә. Сакларга тырышабыз. Әнинең туган телен дәвам итәргә, минем туган телемне, балаларның. Сәнгать өлкәсендәге даһиларыбызның исемен мәңгеләштерсәк, әлбәттә инде хөкүмәт тарафыннан да бик зур игътибар булырга тиеш. Ул халык яратуы гына ул, әле халык ул гомер буе ярата. Ләкин исемне мәңгеләштерү һәм башка этик чараларда дәүләт ярдәм кирәк. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Туган як хозурлыгы. Саба районының Иске Мишән авылында Зөбәрҗәт чишмәсен төзекләндерәләр. Республика президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе игълан иткән әдәби бәйге йомгаклары актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Казан утлары журналы баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин. Туры эфирда үз эшебезне дәвам итәбез. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе игълан иткән әдәби бәйгегә ничә эш килеп ирешкән, оештыручылар куйган максатларына ирешә алганмы? Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә. Әңгәмәне минем коллегам Айзилә Батырханова алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, исегезгә төшерәбез, узган елның октябрь аенда, моннан нәкъ 1 ел элек, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе әдәби бәйге игълан итте. Аның максаты масштаблы, күп жанрларны үз иченә алган әдәби бәйге оештырудан гыйбарәт иде. Әдәби эшләр агымдагы елның 1 сентябренә кадәр кабул ителде. Беренче нәтиҗәләр турында бүгенге актуаль әңгәмәдә Казан утлары журналы баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин белән фикер алышырбыз. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде? Исәнмесез, хәерле итә. Менә катнашучыларның игътибарын кызыксындыра алгансыз микән? Эшләр күп килдеме? Шуннан да нәкъ 1 еллык шушы конкурсны игълан иткән идек. Аны инде безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Кытыф улы Әхмәтов беренче утырышта ук әйтте, ул аның идеясе, тәкъдиме белән башланып китте. Шуннан да менә шушы әдәби процесста күп генә кайнап, инде ничә ел баш мөхәррир булсам да, мин бу кадәр эш килер дип көтмәгән идем. Бүгенге көндә менә 1 сентябрьгә кадәр 9 номинация буенча 1000 ярымга якын эш килде. Инде 1 декабрьгә кадәр әле роман номинациясе буенча эшләрне кабул итүне дәвам итәбез. Шуннан да роман буенча да. Роман буенча да инде әйтсәк буладыр, бүгенге көндә менә әлегә 6 роман килде. Әмма минем уйлавымча, әле 1 декабрь якынлашканда тагын да яңа романнар киләчәк. Димәк, бик яхшы күрсәткечләр дип әйтергә кирәк. Ә менә эшләрнең темасына килгәндә яңалык бармы? Дөресен әйткәндә, менә әлегә кадәр без эшләрне тупладык, җыйдык. Ул инде шәр экземплярда кабул ителде һәм һәр эшне, һәр әсәрне шәр жюри әгъзасы укыячак һәм бәяләячәк. Бүгенге көндә барлык эшләрдә шушы 9 номинация буенча инде жюри әгъзаларына таратылды. Әмма ләкин жюри әгъзалары безнең сер итеп саклана. Бу инде конкурс намуслы. Устанышын эшләндә инде инде мин инде туплаучы һәм инде жюриларга тапшыручы, арадашчы ролен үтәүче буларак инде күз төшергәнсездер барыбер, әйеме? Мин инде әйе, чөнки ул эшләрне таләпләренә җавап бирәме, әдәби әсәр микәнен карап чыгара туры килде. Кызык кына әсәрләр бар. Чыннан да күренеп тора. Гомумән бу конкурска мин бик зур өметләр баглыйм инде. Беренчедән инде аны безнең Марат Кытыф да әйтә, һәр вакытта язучылар безнең телне саклауда, үстерүдә төп көч, төп армия дип әйтә ул. Ул инде гомер-гомергә татар халкының шушы каләм әһелләре, язучылары һәр вакыт милләтнең йөзе каршы булдылар. Бүгенге көндә дә шулай була тиеш. Беренчедән ул менә шушы язучыларыбызны инде аларга стимул бирә, этәргеч бирә, яңа әсәрләр тудырырга. Чөнки үзем дә конкурста катнашкан язучылар белән әсәр инде башта язылып бетә. Беренче җөмләсеннән соңгы җөмләсенә кадәр языла, беренче сүзеннән соңгы сүзенә кадәр.
Әмма дә ләкин ничектер теге стәл янына утырырга дип әйтик, мен кәгазьгә төшерергә җай чыкмый. Нәкъ менә шундый конкурслар алар, этәреп җибәрәләр, яңа әсәрләр тудырырга ярдәм итәләр. Шулай ук менә бу аннан тыш әле без шушы күренекле язучыларыбызны яңа әсәрләр этәрүгәдән бигрәк яңа исемнәр табуны да максат итеп куйдык. Әйе, менә бар өмет яшьләрдә бит. Яшьләр язган микән? Бармы алар? Беренчедән безгә инде эшләр псевдоним белән тәхәллүс дип әйтәбез инде, әдәби тәхәллүс белән йөри. Жюри әгъзалары беркем дә белмәячәк. Бу шундый шарт булды, әйеме? Ябык конкурс, без монда кем язганын, нинди автор, кайдан, ничә яшь икән белә алмыйбыз. Без аны бары тик эшләр тәмамлангач, конвертлар ачылгач кына әйтә алабыз. Шуңа күрә мин әлегә әйтә алмыйм ничә яшьлек кешеләр катнашканын, кайдан катнашканнарын. Әмма дә ләкин менә бу сез әйткәнчә безнең әйтик кайсы Татарстанның кайсы районнарында иҗат итәләр, Казандамы, Россия төбәкләрендә ничек икән, чөнки безнең бик күп язучыларыбыз Россия төбәкләреннән килде бит инде. Гомер буена инде. Һәм менә шушларны да анализларга ярдәм итәчәк, бу безгә әдәби потенциалыбызны билгеләргә дә. Гомумән менә бу конкурсның бик күп аның әле без белмәгән нечкәлекләре бар. Теге конкурс уздырдык та әсәрләр чыктыгына түгел. Чөнки бездә әлеге әсәрләр алга таба китаплар булып башлачак. Безнең әдәби журналларда, Казан. Әйе, менә шарт буенча сезнең хәтта менә электрон версиясын матбугатта аудио китаплар рәвешендә дә күреп булачак дип язылган иде нигезләмәдә. Менә булар барысы да эшләнәчәкме? Әйе, җиңүче әсәрләр әлбәттә инде теге камил әсәрләр, яхшы әсәрләр, безнең әдәбиятыбызның көч бирә торган, аларны бизи торган әсәрләр әлбәттә шушы шартлар буенча үтәләчәк, китаплар да басылып чыгачак. Шулай ук безнең менә әдәби журналлар, Казан атлары, Идел, Мәйдан, аннан соң инде Мәдәни җомга кебек газетларда үсмерләр өчен Ялкын, Сабантуй, Салават күперләре һәммәсе өчендә булар материал булачак. Безнең әле китап радиосы бар, тәртип радиосы, алар да файдаланырлар. Әдәби фондыбызны бу әсәрләр байтыр дип өметләнәбез. Шуннан да менә рәхмәт безнең президентыбызга, шушы Марат Готовичның идеясын күтәреп алды, хуплап алды һәм әлеге эшне оештырганда һәр яктан безгә ишекләр ачык иде. Без аны киң күләм уздыра алдык һәм менә шуның нәтиҗәсе дә буларак 1500-га якын эш килде. Әйтәм бит менә хәтта мине дә шушы әдәби процесс белән җитәкчелек иткән кешеләрнең берсе буларак та шаккаттырды. Мин бу кадәр санда эшләр килер дип көтмәгән идем. Шунда 10 номинация. Менә шушы номинациялар арасында иң күп әсәрләр кайсы номинация буенча килгән икән? Иң күбе әлбәттә шигырь. Бит инде электән үк килгән традиция. Традиция инде безнең шагыйрьләребездән, язучыларыбыз әйтә бит инде 16 яшькә кадәр шигырь язмаган баланы табибка күрсәтергә кирәк дип. Шуннан да шуның кебек безнең татар халкы бит инде ул шагыйрәне халык, шигырь яза торган халык. Һәр татар кешесе мин уйлавымча ул шигырьгә гашыйк. Шуңа күрә әлбәттә иң күп эшләр шигырьгә килде, шигырь буенча. Әмма дә иң сөендергәне хикәяләр 100-гә якын килде һәм повестьлар 50-гә якын килде. Бу инде бик зур күрсәткеч. Шуннан да беренчедән безнең әле сан буенча мөмкинлекләребез шактый икән. Дөрес, аларның инде мөгаен сыйфатларының байтагы түбәндәдер бәлки. Әмма дә ләкин санның сыйфатка күчәбез бит инде. Әйе. Безгә ул менә алга таба конвертлар ачылгач, конкурс тәмамлангач, безгә ул хәлебезне ачыкларга ярдәм итәчәк. Бармы безнең потенциал язучыларыбызның яшьләр ягыннан ничек анда, яшьләр ничек катнашкан. Әмма дә ләкин әлегә менә инде жюри әгъзаларына тараттык. Кайберләре инде алар һәммәсе әсәрне 3 кеше укый. Һәр кайсы һәр әсәргә рецензия яза. Бу инде билгеләгәндә, аралашканда, ачыклаганда ярдәм итәргә тиеш була инде. Дөрес әйткәндә, безнең комиссия әлеге эшне оештыра, әмма әсәрләрнең җиңүчеләрне билгеләү жюри намусында була. Чөнки алар инде намуслы кешеләрдән тупланды дип исәплибез һәм шушы җиңүче әсәрләр беркемдә дә теге сорау тудырмас дигән дип ышанабыз. Шунысы мөһим бит әле Рөстәм әфәнде, менә кешегә бит ул бер этәргеч тә кирәк. Менә әйе, конкурс була икән, бәйге игълан ителә икән, димәк, менә монда катнашырга кирәк дигәннән шушы бер этәргеч сине каләм алырга этәрә. Һәм бу бик яхшы әйбер дип әйтер идем мин моны. Һәм инде алга таба да менә бу әсәрләр безнең инде әдәбият дәреслекләрендә урын алыр бәлки. Без дә шулай дип ышанабыз, өметләнәбез. Әйе, амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Мин сүзне кабаттан коллегам Идел Кыямовка бирәм. Без дәвам итәбез. Саба районындагы Иске Мишән авылында Зөбәрҗәт чишмәсе ачылу тантанасы үтте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Бүгенге көнгә кадәр Иске Мишән авылында яшәүчеләр иң якын чишмәгә барып җитер өчен озын юл үтә иделәр. Ә хәзер инде барсы да якында.
Шишмәсез авылның ямыгына түгел, киләчәге дә икелә диләр безнең халыкта. Бер булып йөргән авылдашлар шишмәне авыл хуҗалыгы көненә туры китереп ачырга булганнар. Шуңа да авылда икеләтә бәйрәм рухы сизелә. Бер иссидән качып, бер суыктан, кыргыйлыктан җаннар кигәндер. Тау астыннан шишмә тибеп чыккан, бер яхшылык булсын дигәндер. Авыл халкына олы бәйрәм булды бу. Яше карты әлеге шишмә ачылышына сабый бала кебек сөенде. Буыннан буынга җиткерелә торган мирас итеп сакланасына зур ышаныч тудырды. Безнең бүген шушы авылыбызда авыл хуҗалыгы көне иртәгә безнең менә шу авылда шундый изге эшләр белән шөгыльләнә торган җегетләребез бар. Бәләкәй эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Раил Исмәтовның аның авыллары алдында хыяллыгы менә үзенең урыннарында матур итеп эшләде һәм инде авылны да матурлау өстендә хыялы бар иде. Хыяллары менә тормышка аша. Авылга аерым бер ям өстәгән шишмәнең исеме дә үз кешеләре. Аны төзү эшендә башлап йөргән Раил Максудовның әнисе Зөбәрҗәт апа исеме белән аталган. Зөбәрҗәт дип исем куштык шишмәгә. Ул минем әниемнең исеме. Ул шишмәгә дә туры килә. Шишмәнең исеме шишмәнең үзендә байтып җибәрә. Зөбәрҗәт дигән исем бит әле ул. Исем генә түгел, асыл ташта бит әле ул. Менә безнең бүтән булган шишмәләребездә шундый асыл ташлар шикелле кыйбатлы булсын иде. Шишмә янәшәсендә хәйрия бакчасының да барлыкка килү үзенчә бер мәгънәгә ия. Игелекле эшләр чиста сулы шимбә кебек бер дә туктамыйча башкарылырга тиеш. Бакча озакламый алмагач, чия кебек җимеш агачларының чәчәгенә төренер. Иске мишән халкын, кайткан кунакларны сусыл җимешләре белән сөендерер. Шул агачлар арасында безнең Татарстан телекомпаниясе исеменнән утыртылган чия агачы да бар. Менә шушы ел içində безнең авылыбызда бик күп үзгәрешләр булды. Юллар салынды, күперләр төзелде. Һәм менә инде иң матур күренеш авылыбызның уртасына ерактан сузып булса да шишмә үткәрдек һәм матур итеп самавыр куеп, инде монда хәйрия бакчасы дигән бакча оештырдык. Менә бу хәйрия бакчасында инде без үзебез җиләк-җимеш агачлары утыртып, башка төрле агачлар утыртып менә матур итеп халыкка ял иттерү өчен урын ясарга дип эшләдек. Үзебезнең тырышлык белән гаилә бюджетыннан акча бүлеп менә шушындый шишмә җиткердек, Аллага шөкер. Мин моны үз көчем белән генә җиткердем дип әйтә алмыйм. Авылдашларым, шушы авылда яши торган яшьләр, егетләр, бөтен без бергә җыелып, бер көч булып шушындый шишмә җиткердек. Аллага шөкер, шишмәбезнең суы саф, чиста. Су тормыш чыганагы. Шишмәнең авыл мәчете янында урнашуы да юка гына түгелдер. Менә бу гамәлләр, изгелекләр, алар кайчан тукталы. Раббым риза булсын. Мин изгелек эшлим әле. Шушы Раббымның ризалыгы аша халыкка ярдәм итү әле. Изгелек торгызыйм әле дип башкарган изге гамәлләр, ул булмасын шишмә, ул булмасын күпер, агачлар утыртылмасын, мәчет ачу, китаплар калдырылмасын, изге бала калдырылмасын. Алар барысы да без инде бу дөньядан киткәч тә безгә инде әҗер савап булып ирешә торган гамәлләр булып санала. Зөбәрҗәт шишмәсенә килүчеләр моннан сугына алып китмичә, аның үткәннәрне киләчәк белән бәйләп торучы тәрҗеп икәнлеген дә күңелләренә салып куярлар дип ышанырга кирәк. Искәндәр Гыймалдинов, Илдар Галиуддинов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.